Әтиләр уллары белән бергә эстафетада ярыша. Әтиләр белән көчлерәк тә, җитезрәк тә. Зәйдә спорт тормыш нормасы федераль проекты буенча муниципаль эстафета ярышлары узды. Спортчыларның башкарма комитет җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча орынбасары Светлана Ревина сәламләде. Хочу пожелать вам всем удачи. В Заинском муниципальном районе такая эстафета, такие соревнования проходят впервые. Надеюсь, мы будем постоянно их проводить. И победитель у нас поедет на республиканский этап «Папа плюс сын». Ветераннар советы рәисе Алексей Алексеев та әтиләр һәм улларның безнең яклаучыларыбыз булуын билгеләп үтте. От того, как вы соревнуетесь, занимаетесь, зависит не только сила нашей семьи, но и сила нашей страны. И не случайно называется наша Родина-мать. Ярышларда әтиләр белән бергә 7 яшьтән алып 12 яшькә кадәрге малайлар көч сынашты. Айрат Семиголлин улы Артур белән ярышларда былтыр беренче урын яулаган. Быел тагын үз көчләрен сынарга булганнар. Считаем, что это хороший праздник. Каждый мужчина с сыном, я думаю, должен взаимодействовать в таких праздниках. Артем Юлаев исә әти һәм ул спорт чарасының кирәкле булуын ассызыклый. В этом году свободный день, выходной, поэтому такой праздник, День отца, профессиональный практически. Катнашучылар турникта мөмкин кадәр күбрәк тартылырга, баскетбол тубын буҗырага ыргытырга, бергәләп озын скакалка аша сикерергә һәм башка ярышларда үз көчләрен сынарга тиеш иделәр. Сынауларда җиңү өчен әтиләргә һәм улларга көч, тизлек, бердәмлек, үзара ярдәмләшү кирәк булды. Беренче урында әтиле улы Ревиннар, икенчедә Самиголлиннар, өченчедә Савгильдиннар калды. Җиңүче команда исә Зейданын республикада яклаячак. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.